Салам, шаяннар! Әйдәгез, мияу зарядка ясыйк. Матур жырға кушылып, минем белән биегез. Башлыйбыз! Сибә кояш нурын безгә балкытып барыр юлна. Киндек тормышны бизәргә тотынып кулга кулна. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизәп зур-зур юллар саласы. Күңеле балачак. Әйдәгез әле, әйдәгез, дуслар! Тырышыйк! Мин сезнең барыгызны да күрәм. Мяу! Шаяннар, шәп мияу зарядка булды бу. Киләсе очрашуга кадәр. Хуш-хуш. Мяу!